Ябалак бик матур һәм акыллы кош. Аның күзләре зур, томшыгы нык, канатлары киң. Тырнаклары озын һәм очлы. Ябалак гадәттә соры яисә көрән төстә була. Тавышсыз оша. Син беләсеңме, ябалакның муены шул кадәр хәрәкәтчән. Бу кош урыныннан һич кузгалмыйча, башын гына борып, артында нәрсә булганын күрә ала. Көндез ябалак хәрәкәтсез утыра. Күпләр аны бу вакытта берни күрми һәм шуңа күрә йоклый дип уйлый. Ләкин бу алай түгел. Ябалак көндез дә, төнлә дә бер үк төрле күрә. Төсләрне айырмый. Аның өчен дөнья ак һәм кара төсләрдән генә тора. Ул ерактан яхшы, якыннан начар күрә. Ә менә тавышларны бик әйбәт ишетә. Әлеге кошның колагы кешенекенә караганда 50 тапкыр сизгерерәк. Ябалак урманда да, бакча һәм паркларда да яши. Ул йырткыч кош. Гадәттә бөҗәкләр, балыклар һәм тышканнар белән туклана. Хәтта кирпеләргә дә һөҗүм итә. Ауга төнлә чыга. Күзе начаррак күргәнгә, аңа хәрәкәтсез утырган җәнлекләрне табуы да, тотуы да авыр. Шуңа күрә ул аларны башта кычкырып куркыта. Җәнлекләр ябалакның көчле һәм кискен тавышыннан куркып, урыннарыннан кузгала. Качарга урын эзли башлый. Ә ябалакка шул гына кирәк тә. Ул тавыш килгән якка оча һәм корбанын бик тиз тотып та ала. Ябалаклар бик тугры кошлар. Алар бары бер тапкыр гаилә кора. Пар тапкач үзләренә өй эзләргә керешә. Туры урыны итеп агач куышларын, башка кошлардан һәм җәнлекләрдән калган яларны һәм өннәрне сайлый. Яз көне ана ябалак иң күбе 10 йомырка сала. Бер айдан йомыркалардан ябалак балалары чыга. Йомшак мамык белән капланган нәни кошчыкларның бу вакытта күзләре дә күрми, колаклары да ишетми. Әти ябалак белән әни ябалак аларны чиратлашып ашаталар. Ябалак кыргый табигатьтә 5-10 ел, кешеләр карамагында 50 ел яши. Аны Антарктидадан кала барлык материкларда очратырга мөмкин.